Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыу студияла Гөлсемә Иштанова. Программаның ҡунағы Федераль һалым хеҙмәтенең Башҡортостан буйынса идаралыҡ белгесе Юлай Булатов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Юлай Римович, шулай итеп 1 декабрға тиклем барыһы һалым түләргә тейеш ине. Республикала бөтәһе лә бөтөн граждандар да һалымын түләп бөттөмө? Әйе, физик шәхестең милли һалымдарын түләү срогы 1 декабрға тиклем. Быйыл милли һалымдарын 2019 ел өсөн түләнә. Һалым органдары милли һалымдарын регистрация органдары мәгълүматы буенча исәпләнә. Республика буенча бюджетка күпме һалым йылды? Ул турында мәгълүмат бармы? Юк, әле исәпләнә димәк. Исәпләнә, әйе. 2 декабрдан шулай итеп, кемдә кем 1 декабрга тиклем һалым түләп өлгөрмәгән, ул бурыслылар исәбенә инә. Бурысың бармы, юкмы икәнне бу хакта ничек кайдан белергә мөмкин? 2 декабрдан һалымны түләмәгән граждандар автоматик рәвештә бурыслылар категориясына күсә. Артабан электрон формасында ибарәлә граждандарга кемнең шәхси кабинеты бар, уларга электрон формасында табап кыягызы ибарәлә. Зур суммалы бурысларга почта аша елның азагына тиклем ибарәләсәк. Социаль түләүҙәр, бына граждандарга күскән социаль түләүҙәр, улар закон тарафынан нисек тә булһа якланамы? Суд приказдар һәм суд приставтар постановлениялары банкка ибәрәлә. Банк уларның аркаһында кешеләрнең счеттарын арестлай. Социаль керемдәр уникаль код белән килә. Әгәр дә социаль аксаларын икенче счетка күсәрсәләр, автоматтан сишсәләр, кире калһалар, алар үзенең уникаль кодтарын югала, иммунитетлары югала. Димәк, әгәр дә икенче исәпкә күстерелһә һәм банкоматтан алып икенче картага мәсәлән күстерелһә, шул сакта социаль түләүләрнең махсус яклауы юкка сыга. Әйе. Булай гомумән алганда, улар закон тарафынан яклана махсус уникаль код менән, шулай бит. Дөрес, банк уларны кула ала алмай. Һәм һалым түләүләр арасында иң зур күләм ул транспорт һалымына туры килә. Республика буенча күпме транспорт исәпләнә? 2019 ел өчен улар барыһы да түләнгәнме? Башкортостанда 2019 елда 5,5 миллиард һалым исәпләнгән. Уларның 3 миллиард һалымы транспортка туры килә. Башкортостанда 1 миллион ашу еңел транспорт бар. 100 ат көсө тиклем 607 машина, 100-дан 150-гә тиклем 367 мең машина, 150-дан 200-гә тиклем 55 мең машина бар. Шунһа кызык, республикала иң кыйммәтле транспорт һалымын түләүселәр бармы икән, күпме түләй улар? Республикала иң зур транспорт һалымы 2 машинага туры килә. Улары Mercedes-Benz һәм Bentley Continental. Икесенә дә 280 ашу һалым түләнә. Был граждандар үзләренең һалымын түләгәнме? Берсе түләгән, икенчесе юк әле. Димәк, икенчесе әле бурыслы булып исәпләнә. Әйе. Тагы ниндәй кыйммәтле автомобильләр өчен транспорт түләүләре каралган? Күп транспорт, йөк транспорттары бар. Уларның тирәсендә иң кыйбат транспорт һалымы Volvo'га туры килә 55 мең. Ниндидер шәхси автомобильләр паркы булган кешеләр турында мәгълүмат бармы? Республикала күп транспорт һалымын түләй торган кеше бар. Онарга 85 машина өчен 335 мең һалымы килгән. Ул үзенең һалымын түләгән.
Димәк, ул намыслы гражданин булып сыккан. Ниндидер тагыла шундай кызыклы мәгълүматтар бармы? Иң бәләкәй халым түләүсе транспорт халымын түләүсе һәм иң олы транспорт халымын түләүселәр турында. Иң яшь транспорт халымын түләүсе 2016 елны туган. 4 яшьлек баланың Mercedes-Benz машинасы бар. Транспорт халымын ата-әсәләре түләргә тиеш. Иң өлкән транспорт халымын түләүсе 96 яшь. Ләкин уның льготалары бар. Шуның өчен ул транспорт халымын түләмәй. Ул мөгаен дә Бөек Ватан һугышы ветераннары инде, я булмаса тыл ветераны шулай. Тамашачыларның исенә төшереп үтәйек, нинди льготалар бар? Льготалар, төрле льготалар бар. Ватан сугышы ветераннары, пенсионерлар, инвалидтар һәм боевые действия катнашкан кешеләр ул Афганистан, Чечня һәм күп балалы семьяларга һәрбер льгота һәрбер льготага заявление язарга кирәк. Ул заявлениелар халым органнарга биреләсәк. Уларны ел һайын яңартып торуга кирәкме? Һәрбер льготаны яңартырга кирәкмәй. Пенсионерларга автоматик рәвештә льготаларны узайталар. Күп балалы гаиләләр белән хәлләр ничек тора? Чөнки бuna кайбер осракта өлкән баланың 12 яше тулып китә икән, ул гаилә инде күп балалы гаилә булып исәпләнмәй. Димәк, ул автоматик рәвештә льготадан төшеп каламы? Әйе, льготадан төшеп кала, чөнки улы баласына 18 яшь тула. Тагын инде льготалар бар халым түләүчеләргә. Хезмәт ветераннары транспорттан 150 ат көсенә тиклем транспорт халымыннан азат ителә. Без һеҙҙең менән һөйләшкәйнек иң ҡиммәтле машина тураһында, транспорт халымы, иң арзанлы транспорт халымы бармы безнең республикала? Уның өсөн күпме түләйҙәр? Иң бәләкәй транспорт халымы ЗАЗ-ка тура килә 625 һум. 625 сумлык транспорт халымы булган автомобильләр дә бар, димәк, республикала. Ысынлап та хәзер инде бурыслылар мөгаен дә үзләренең бурыстарын карайдыр. Нисек төвәл генә белергә, күпме бурысың бар дәүләткә һәм күпме уның өчен пени йыелган? Нисек белергә була бу турыда? Башкортстанда һәм Рәсәйдә бурысның булганын, юклыгын 4 ел аша белергә була. Федераль халым хезмәттең официаль сайтында, дәүләт хезмәттең порталында. Без аны госуслуги дип шулай. Әйе. Күп функциональ үзәкләрендә һәм халым органнарында. Район буенча һәр халым органына мөрәҗәгать итеп, үзеңнең күпме бурысың барлыгы турында белергә мөмкиндер шулай. Шулай. Үзенең торган yerендә генә түгел, халым органына кирсәгез, үзегезнең бурысларыгызны белергә мөмкин. Ягъни теркәле урыны һәм яшәү урыны буенча гына түгел, Рәсәйнең һәрбер төбәгендә, һәр нөктәһендә халым органнарының инспекциясында белергә мөмкин, димәк, үзеңнең бурысың турында. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп 1 декабрьгә бөтә гражданнарда мөлкәт халымын түләргә бурыслы ине. Республикала был компания нисек алып барылу хакында Федераль халым хезмәтенең Башкортстан буенча идаралык белгесе Юлай Булатов һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.